Кояш та яктырак балкый, көннәр дә җылынды. Урамда яз, эфирда шоу-без тапшыруы. Һәм бүген татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин Эльвина таныштырырмын. Регина Тимербулатова ник стресс кичергән, Эльмира Сөләйманова ник Актаныш районыннан курка. Сорауларга җавап алдагы сәгатьтә. Беренче яңалыгыбызга да күчик. Шатлыклы хәбәр түгел. Инде менә ничә еллар буе зал тутырып гастрольләрдә йөргән Эльмира Сөләйманова белән Актаныш якларында күңелсез хәл була. Концертны тамамлап, Чаллыга кайтырга юлга чыкмакчы идек, автобусның бензинын алганнар булып чыкты. Кешкә беренче заправкага барып җитеп, исән-имин генә кайтып җиттек. Теге елны шул ук районда гримеркадан тамашачылар биргән бүләкләребезне урлаганнар иде дип сөйләде Эльмира. Әлбәттә, мәдәният йорты кем әлеге гамәлне эшләгәнен ачыкларга сүз биргән. Ләкин әлегә яңалыклар юк икән. Мин барлык Актаныш халкын начар дип әйтмим, ләкин әлеге районга бару теләге кимеде дип сөйләде җырчы. Эльмира башка артистларга сакланырга, кирәк булса, сакчылар белән йөрергә киңәш итә. Çeşlerime bağlı büttü yaz jili. Biz kavuşkan günlerde de yaz idi. Tövge bülek şeşkeler beylemleri, başlarımın şulşak eylemeyenleri. Tövge bülek şeşkeler beylemleri, başlarımın şuşak eylengenleri. Taşı sular kağıdın kaytarıp yaralarıma, kaytardın minime de bəxtli yazılarıma. Yaşık canım bu hislerini yazlar sayın yanardı. Yaşık ömrünü yazıydı, yaratılıp yaradı. Yaşık ömrünü yazıydı, yaratılıp yaradı. TMTV премияләре лауреаты татар эстрадасының иң эпатаж җырчысы дип танылган Диана Таҗетдинова эт алган. Мин бүләкләр ясарга яратам. Шуңа күрә күптәнге хыялымны чынга ашырып, әнием белән икебезгә бер бүләк булсын әле дип алдым дип сөйләде җырчы. Эт Йоркширский терьер породасыннан. Диана инде аңа исем дә сайлап өлгергән — Софи. Софи бик кечкенә, аны гел саклап, яклап кына йөрим. Үзе дә мине яратты, өйдә чакта янымнан да китми дип сөйләде җырчы. Şiller bulab iseridem, hallerime körer bulsam, dingizler geçer idem. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılı gale, seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılı gale, seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. TMTV кәйф күтәрә. Әйе, без яраткан тамашачыбыз өчен барына да әзер. Махсус сезнең өчен генә ВКонтактедагы рәсми төркемебездә, Инстаграмдагы битебездә төрле концертларга, театрларга билетлар уйнатылып тора. Сез дә бәхетегезне сынап карагыз, бәйгеләрдә катнашыгыз. Моңа өстәп рәсми аккаунтларыбызда сез карый алмаган тапшыруларыгызны табалашаксыз. TMTV һәр вакыт сезнең белән. Безгә кушыл, яңалыкларны беренче булып бел. Яшь башкаручы Регина Тимербулатованың тормышы гөрли. Күптән түгел Кабатла исемле җыентыгы дөнья күргән, клип төшереп йөри, машина правасына имтиханнар тапшырган. Шул арада әле диплом да язып ята. Майда диплом яклысым бар, бик каты әзерләнәм ди Регина.
Regina'nın яңалыклары монда гына бетмәде. TMTV премиялары алдыннан зур стресс кичердем ди җырчы. Мәскәүдән күлмәк тиктерер өчен махсус тукымага заказ биргән идем. Казанга җибәрәсе урынга Красноярскка киткән. TMTV премияларын тапшыру тантанасына барасы күлмәгем тегелми кала дип, ничек куркканымны белсәгез дип сөйләде дигәч башкаручы. Ләкин барысы да яхшы була. Регина яңа тукымалар ала, икенче күлмәк тиктерә. Син булганда шырлый күнекәем сагынамын. Үзең китүгә нилә җитә икән бу дөньяда яратышып гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Хәзер җырчыларда нәкъ менә шоу-біз өчен клиплар төшерә башлаган ди. Шоу-бездә премьера итеп күрсәтсеннәр әле дип тырышалар икән. Мин аларның теләкләрен чынга ашырам. Чираттагы премьераны бергәләп карыйк. Жиликкейләрне шәш тузгыта диеп белмәдек. Каягына барасак ни күрсәк тә кеше көлдерүплә йөрмәдек. Баланнарына гына капакан идем, карлар яуып киткәч балдыр дип. Бер күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип. Баланнарына гына капакан идем, карлар яуып киткәч балдыр дип. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип. Утырдым лабик яр читенә, суның агышларыны күрмәгә. Язганларына булса ирешербез, шәшкәйләрне шәшеккә үрмәгә. Баланнарына гына капакан идем, карлар яуып киткәч балдыр дип. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип. Баланнарына гына капакан идем, карлар яуып киткәч балдыр дип. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип. Şanam ömür itülərgə para bulur. Balanlarına gana kapaqan idim, karlar yağıb kitkəşim baldır edip. Bir gördüm də sina aşık buladım, miңа gana nasip yardar edip. Balanlarına gana kapaqan idim, karlar yağıb kitkəşim baldır edip. Bir gördüm də sina aşık buladım, miңа gana nasip yardar edip. Karlar yağıp gitkeşim baldır edip. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип. Баланнарына гына капакан идем, карлар яуып киткәчем балдыр дип. Bir күрдем дә сиңа гашыйк булдым, миңа гына насыйп ярдар дип.
Өзімді сиңа ғашық та боладым, миңа ғына насип ярадар дейіп, миңа ғына насип ярадар дейіп. Күпләрегезгә парадиз алып баручы буларак таныш булган Рамил Шарапов. Бүгенге репортаж аның белән бәйле. Шоу-биз тапшыруының корреспонденты Дамир Зиннатуллин белән алар Фан 24 клубына барып, рәхәтләнеп ял итеп, гәпләшеп кайтканнар. Әлеге репортажны сезгә дә тәкъдим итәм. Игътибар экраннарга. Салам дуслар, biz bugun bowlingda ham endi гадәттәгечә үзебез генә түгел, бүген бездә кунакта популяр артист, юморист, мазлы кашлы егет Рамил Шарапов. Рамил, сәлам. Сәлам, Дамир. Кул биреп исәнләшик, һәм инде исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Ничек хәлләрең? Хәлләр әйбәт, ашауга карап. Яхшы ашыйсың димәк, әме? Ну, миңа карасаң, яхшы ашаган күренеп торадыр инде ул. Боулинг дигәннән син тиз ризалаштың, мондай җирләргә боулинг уйнаган бар инде, әме? Боулинг уйнаган бар, дуслар белән уйныйбыз, коллегалар белән, ләкин теге шуның кадәр аз боулинг уйнаучы дип әйтә алмас идем, ләкин синең белән дә кызык булыр иде уйнасам. Бүген мине өйрәтерсең дип уйлыйм инде. Рамил, булай гомумән ял итү урыннарына еш йөрисеңме? Ой, ял итү урыннарына бик еш йөрим. Елга 2 тапкыр барам. Икенчесе безнең белән. Икенчесенең белән мин күбрәк йөрим гаилә белән, үзем генә булганда инде мин күбрәк йөрергә яратам бассейнга. Теге барыбер артист кешегә миңа күбрәк дихалк кирәк, теге сәхнәдә сикергән сайын үпкәләрне бераз зурайтасы килә, гәүдә зураймаса да, шуңа күрә гаилә белән күбрәк йөрибез инде без. Балалар уйный торган җирдә любой төбәк теге зур гипермаркетларга дип әйтәсе килә, шуңа күрә монда синең белән икенче тапкыр дөрестән дә. Алайса инде без синең белән кичкенә генә мини батл ясарбыз бүген. Кем җиңер икән алдагы минутларда карагыз. Инде без әзерләнергә киттек. Әйдә киттек. Рамил, инде уйнар алдыннан әзрәк кенә синең белән әңгәмәдә кырып алыйк. Гомумән әйткәндә, хәзер менә нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Нинди эшләр белән янып йөрисең? Мин хәзер Дамир гастрольдән кайттык кына әле. Өйдә балалар белән хәзер инде күбрәк балаларга да урысча әйтсәк внимание бирәсе килә, чөнки гел гастрольдә йөреп кенә алар да үсеп бетә инде, үскәндә күрмичә каласың. Шуңа күрә әлеге вакытта өйдә, чөнки затлама концерт сезоны бетә. Таныштырып кит әле гаиләң белән. Минем гаиләм Аллага шөкер бик зур. Минем хатыным бар. Хатынның исеме Земфира. Шулай ук бу ягыннан, без бер яктан улым бар. Малайга 3 яшь ярым. Кызым бар. Кызга яшь ярым. Раян исеме малайның, кызның исеме Линара. Тормыш иптәшең бу аякларыннан дидең, нинди өлкәдә эшли ул? Без Земфира белән танышып киттек. Шулай ук Буа дәүләт сатира театрында эшләгән вакытта мин артист. Юк, артист түгел. Мин һәр вакыт әйтәм, бөтен сорый инде хатының да артистмы диләр. Әйтәм, юк, гаиләдә бер генә җүләр булырга тиеш. Ул минем костюмер. Мин менә артист буларак костюмернига кереп киемез дә әйтәм. Шунда инде берлектә 4 ел аралаштык без. Шуннан соң инде очрашырга булдык. Һәм инде бер 9 ай очрашканнан соң без инде өйләнештек. Костюмер дисең, хәзерге мизгелдә синең костюмнарны барлап торучы нәкъ улдыр инде, әйме? Әлбәттә, тормышта да минем тормышымда профессиональ тормыш юлымда да хатын күп зур рольләрне уйный, чөнки була бит төрле чаклар кәефтә киткән, киңәшчедә, терәктә, теге барыбер хәзер шундый заманда яшибез, бөтенесе белән бит инде бөтен эчке сереңне чыгарып сала алмыйсың. Шуңа күрә хатын да, дус та, брат та, акробат та, шулай эшли, хатын минем төп герой үз тормышымда. 9 ай очрашып, сез инде 4 ел элек гаилә кырып җибәргәнсез. Син ул вакытта бик яшь булгансың, әйме? Яшь кийинчә гаилә кырырга теге хәзер үкенмисеңме? Юк, мин бик шат кына, менә ничектер вакытлы килеп чыкты ул минем. Мин өйләндем 23 яшымда. Теге бабайлар, әбиләр әйтә, "Эй, улым, җүләр вакытта өйләнеп калсаң әйбәтрәк инде ул", диләр. Менә бабайлар да 18 яшьтә өйләнгән. Мин үземне саныйм, минем бит әле ничек кызык булды өйләнүдә. Мин үзем апрельдә тудым. Икебез дә шундый гадиләр. Без туй ясарга уйламадык та. Дөресен әйткәндә, 12 апрель йокыдан тордык та ничек бар, өстебезгә киттек курткаларны да киттек ЗАГСка.
икәү заказга кіріп, шунда ук язылыштык. Беркем юк иде, беркем белмәде безнең язылышканны. Аннан соң инде 12 апрель кич 13 минем туган көне, 15 инде никах укыттык да, шул ук көнне бераз туганнарны җыеп, шулай кичкенә генә үзара гаилә бәйрәмен үткәрдек дип әйтәс килә. Аның кадәр зурлап бернинди туй булмады, лимузин булмады, гадичә. Берсе кыз, берсе малай, Ленар һәм Раян. Исемнәргә килгәндә, кемнең фикере искә алынды исемне кушканда? Улым тугач, мин үзем исем куштым. Инде баштан ук сайлаган идем, Раян дип, башта Ранел дип кушмакчы. Ничектер анарсың, шун теге мөселман, татар исеменә менә тап булдым Раян исеменә. Һәм инде үзем Раян исемен куштым, кызга инде кушты. Хатып әйтәм, үзем кушмакчы әле кызга да. Юк, менә улга, малайга куштың. Мин берәр исем кушыйм инде кызга булса да дип, ул Ленар дип кушты инде. Безнең малай туды Буада, кыз туды Казанда. Без бит инде хәзер күченеп киттек. Казанда яшибез, Аллага шөкер. Теге бөтен артист мактана бит, квартира алдык, бөтен әйбер бар дип. Без дә Аллага шөкер квартир снимать итәбез. Яхшы инде алайса барсы да. Кем кемгә ошаган? Малай кемгә ошаган? Кыз кемгә ошаган? Кыз әтисенә ошаса бәхетле була диләр. Малай әнисенә ошаса бәхетле була диләр. Сездә ничегрәк булды? Бездә бик кызык. Без ничектер безне хатын белән безгә карасагыз, теге без икебезнең дә охшашлык бар бит тә. Нәрсә беләндер теге охшаган без. Малай башта тугач хатынга ошаган, хайкыртыңына Аллага шөкер кошларда тоташып китте. Калагы да минек кебек. Инде малай миңа ошаган. Кыз әле бер аңлап бетер алмыйм. Чәчләре пока сырырак кына. Но кыз күбрәк нигә ошаган, хатынга ошаган. Тормышың иптәшең ничегрәк? Көнчеме? Минем, бөтен хатын кыз көнчедер инде ул. Минем хатын алай бик көнләшеп тормый. Белсә суга да йга. Сукканы бармысың әле? Юк. Тылган. Дамир, син мине киләсең бисең? Минем гәүдәгә карап сугырлык кына минде. Юк, Аллага шөкер бик тату яшибез. Төтү андай низаклар булмады дип әйтәс килә. Булмасында исән мин генә яшәргә. Шул. Рамил, без инде синең белән якынрак танышуны дәвам иттербез. Әйдә, хәзер бераз уйнап та алыйк. Безнең инде уйнарга да мизгелләр килеп җитте. Киттек әйдә. Мин әзер. Дуслар, күргәнегезчә инде өстә безнең таблицада татар минем очколар, малайы Рамил була инде. Без кунакларыбызны яратабыз. Шуңа күрә Рамилгә бүген җиңү яуларга мөмкинлек бирдек дияс килә. Стаж брат, стаж. Тәки үзенә генә җиңдермәкче була. Дуслар, хәзер без үгездә йөрәчәкбез. Рамил ничегрәк булыр икән? Мин сені в общем үгезгә утырганың бармы? Атка утырган бармы? Атка бар. Үгезгә юк әле. Үгез кургыта. Ярый, хәзер карарбыз ничегрәк булыр икән.
Рамил, хәзер инде авылдагы үгезгә дә утыра аласың. Әйе, менә Дамир күренеп тора инде, кем үгез белән күбрәк тренироваться иткән. Шулай, кем атта йөргән. Дуслар, Фан 24-га килегез, монда кызыклы аттракционнар күп. Без инде берничәсендә генә булдык. Безгә гомумән ошады. Аптюшәп, килегез, бергәләп күңел ачыйк. Менә без бердән-бер артистлардыр инде, без бер-беребез өчен шатланабыз гына. Менә бездә көнләшү бар, ләкин ул көнләшү ак көнләшү. Әйтәм, мин тормышта әйтәм, ике бердән куркам. Беренчесе әйтәм караңгылык, икенчесе дантист, теш врачы. Теш врач аңлашыла. Караңгылыктан нәрсәдән куркасың ди. Әйтәм, ул караңгыда күпме теш врачы булырга может. Болай да кайгырып йөрисең, яни шалтыратып әйтәм, ярар инде, ярар, әйтәм, син әйтәм, поддержайтер урына. Рамил, инде әңгәмәне дәвам итик. Гомумән алганда, син инде хәзер Рифат Зарипов белән эшлисең, шулай ук популяр артист, юморист. Бергә эшләүнең файдасы нидә, менә әйтәле? Без Рифат белән эшли башладык. Бер 3 ел элек. Без инде бер-беребез белән таныш идек. Безне берләштерде шулай ук бер проект. Без ике алып баручы, без моңа кадәр без бергә алып барганы юк иде. Безнең шундый күңелле тандем килеп чыкты, безне яратып алдылар. Икебез дә бер формада бит без, икебез дә ябык, икебез дә телле. Шуннан соң инде кертегенә аралаша башлагач, һәм инде Рифат үзенең сольник концертлары белән чыгып китте. Мин 3нче сезонда Рифат белән йөреп чыктым. Чөнки безне халык та бергә күрергә өйрәнде, общий юморлар да бергә бар иде. Теге үзебезгә дә бер-беребез белән җиңел. Һәм 3нче сезонны эшләп чыккач, хәзер инде безнең һәрберебезнең үз юлы. Безнең ничек Рифат белән кызык әле, без икебез дә бер тирәдә яшибез. Бер-беребездән бер 5 минут ара гына барырга. Кунакка без инде концерттан тыш гаиләләр белән аралашабыз, төрле җирләргә йөрибез, театрга йөрибез, мунчага бергә шулай ук. Теге дусларча. Хәзер менә 4нче сезон Рифатның зур төбәкләрдә аерым булсак та без концертлар белән зур төбәкләрдә чит Татарстан чыксак, без бер-беребезне поддержать итәргә тырышабыз инде. Менә Себергә барып кайттык без Рифат белән йөреп чыктык. Беренче тапкыр Себер халкын дәррәү китердек инде. Бер-берегезнең арасында синдә юморист, ул да бит инде юморист, артист, җырлыйсыз да. Конкуренция дигән әйбер сизеләме ул? Менә яхшы яктанмы конкуренция, начар яктанмы конкуренция булырга тиеш ул? Конкуренция булырга тиеш. Минем менә шушы сүзгә бер генә фикердә. Менә безнең Рифат белән икебезнең арабызда андый конкуренция юк. Менә без бердән-бер артистлардыр инде, без бер-беребез өчен шатланабыз гына. Менә бездә көнләшү бар, ләкин ул көнләшү ак көнләшү. Шуңа күрә без теге аның әйбәт чыкты икән, молодец. Бар үзеңдә эштә тотасың, миңа артта калмаска, исәне миңне теге берлектә бер-беребезне үстереп барга дигән тандем. Читтән карасаң, бөтен эстрада барыбер теге жесткий көнләшү бар, теге конкуренция дип әйтергә, бер-берсенә патнушка куючылар да күп. Менә Аллага шөкер, бездә андый бер юк. Инде искә төшереп китик, күптән түгел генә син балалы Солянка концертын алып бардың. Әле үзең генә түгел, балалар белән бергә, анда синең яныңда артистларның балалары иде. Ничегрәк менә, нәрсәсе кызык иде, ошадымы сиңа балалар белән эшләргә? Балалар белән нәрсәсе кызык, миңа кичкенәдән инде балалар белән җайлы. Балаларга да җайлыдыр инде минем белән, чөнки алар балачага, мин балачага. Теге бер-беребезне аңлыйбыз. Балалар үзләре сизәдер инде алар, теге кемгәдер килергә дә теләмиләр, кемгәдер телиләр. Миңа ничектер ул яктан менә җиңел. Мин белмим нәрсәдән аның сыры, бәлкем гадилектәндер, или аларның теге урысча әйтсәк волнасында булырга теләгәннәнме. Менә без Балалы Солянка минем өчен беренче проект иде, шундый балалар белән эшли торган. Без аны шундый җиңеллек белән башкарып чыктык. Миңа ошады. Тизрәк инде шуны карыйсы килә, бөтен балалар белән утырып телевизордан тагы катнашырга әзер шушы проектларда. Балалы Солянка барышында инде төрле мизгилләр булгандыр, ә синең истә калган һәм кызык вакытлар кайчан иде? Кызыклы вакыт. Анда шуның кадәр балалар күп, менә кайсы вакыт сәхнәгә чыгасың, мин бит инде алып баручы бердән-бер. Кайсы вакыт балалар чыкмыйча кала, аларны кире кертеп, җәмәгать әйдә кул чабып торыгыз инде, хәзер мин аларны алып чыгам дип, теге паровозикым алып чыгасың, кемдер сүзен онытырган мөмкин, колагына пышылдап, әле бит мин алып баручы буларак үземнең сүзне генә ятларга тиеш түгел. Аларныкын да белергә тиеш, теге фикер буенча алып барырга тиеш. Күбрәк инде кызыклы булды, импровизация сораулар бирелде. Һәм төрле балалар ничә кызык итеп җавап бирә, халык килде инде. Шунысы шады. Халыкка ошаган икән, безнең димәк уңыш бар. Алдагы көндә сине менә мондый проектларда көтәргә буламы? Мин әлбәттә бик шатмын. Мин 2нче елга да менә Алла боерса чакырсалар, барырга риза. Минем өчен күңелле, минем өчен үземә яңа ачыш ул. Балалар белән эшләү, үземне төрле өлкәдә кулланып каравым дип әйтәс килә.
Мин әзер, шақырсыннар гына. Гаилә турында сорауга сөйләп киткәч инде әйтеп кит әле. Гомумән синең гаилә ниндирәк, нинди өлкәдә хезмәт куялар? Минем гаиләдә андый теге юморист, җырчы, артист дигән кешеләр юк. Әти минем плотник, әни өйдә, әни элек Чиләбедә крановщица булып эшләгән. Вообще бүтән өлкәдә. Мин бердән-бер теге әйтәләр бит, бездән көләләр инде кайсы вакыт сезнең эшегез эш түгел, сәнәк тотып эшләмисез бит диләр. Теге мин җиңел эш дип әйтмәс идем. Әти инде тырышты. Улым әйдә минем өлкәгә күч теге алып бар. Әни миннән инде теш врач ясамакчы, дантист. Мин әйтәм әнигә, әйтәм әни мин тормышта әйтәм ике бердән куркам. Беренчесе әйтәм караңгылык, икенчесе дантист. Теш врач. Теш врач аңлашыла. Караңгылыктан нәрсәдән куркасың ди. Әйтәм ул караңгыда күпме теш врачы булырга может. Хәзердә куркасыңмы әле? Мин дөресен әйткәндә теш врачларын хөрмәт итәм. Яратмыйм. Кечкенәдән куркулып калган. Теге гаиләдә әти-әниләр хәйр-фатиха бирде инде 9нчы сыйныфтан чыгып киттем мин укырга. Безнең сыйныфтан берсе дә чыгып китмәгән иде әле. Минем буй бәләкәй иде, мин теге миннән көләләр иде. Укырга кергәч, сен малай прямой садиктан безгә килдең мәллә ди. Теге буй бәләкәй, мине алырга теләмәделәр дөресен әйткәндә. Буй бәләкәй, теге артист кеше матур булырга тиеш бит инде, буйлы мидә бит инде. Аның кадәр әйбер юк иде. Мискинләнеп утырма инде. Мискинләнмим. Хәзер күреп торасыз бит инде, нинди мощный. Шу гаилә буенча хәзер исән мин авылда яшәп яталар. Без үзебез Казанда. Минем инде сестренка бар. Ул театр өлкәсе буенча китмәде. Медучилищесын тәмамлап, менә хәзерге вакытта Казанда медсестра булып эшләп йөри. Әниләрең, әти-әниләрең гомумән алганда менә бу эшең белән канәгатьме, үкенгәннәре булганы бармы? Үкенгәннәре юк иде. Алар карават карап тора инде. Әни минем күбрәк телевизордан карагач, улым менә бу ерен теге эшләп бетермәдеңме, теге барбы? Яни кеше сизә ахыр инде ул. Менә моны сәйбәт булды, менә моны бераз бүтәнчәрәк эшләп кара дип, кайсы вакыт ачуда килә инде теге. Болай да кайгырып йөрисең, яни шалтыратып әйтмәйтәм, ярар инде, ярар әйтәм, син әйтәм поддержайтер урынына бер карасаң ул әйбәт. Менә мин үзем критиканы принимайтам. Менә әгәр син яхшы критика әйтәләр икән, әйме син үстерә торган. Әлбәттә аны кабул итәргә кирәк. Әлбәттә төрле критика була. Инде әйдә хәзер спортка күчеп китик. Спортка килгәндә инде мин күреп торам, син спорт белән еш шөгыльләнәсең. Инстаграмда аны күрергә була, йөзәргә яратасың. Кайсы вакытта күбрәк шөгыльләнәсең? Күбрәк дип инде күбрәк вакыт булганда, мин кичкенә вакытта мине биргә теләмәделәр никтер спортка теге. Яни курка инде. Ябык сындырырлар, нитмә. Мин үзем йөрергә бик теләгем бар иде. Мин көрәш белән заниматься иттем дип инде 3 көн йөрдем, мин көрәшкә 3нче урын алдым, шуннан соң аннан инде мин укырга китәргә туры килде. Хәзерге вакытта мин күбрәк куйырга тырышам, максат үземә теге айына кайда барырга, ничек йөрергә. Спорттан футбол белән шөгыльләнәм. Бассейнга йөри башладым менә, Аллага шөкер. Миңа бик ошый менә. Шулай ук малайны өйрәтәсе килә инде. Әкертеңә чыныгырга. Спорт кирәктер инде барыбер менә артист кешегә дә, гади кешегә дә, чөнки син артист буларак гәүдәңне дә формада торырга тиеш дип әйтәсе килә. Йоклар алдыннан күбрәк йөрим бассейнга, безнең инде футбол буенча тренировкалар бар, понедельник, четверг. Равил, күп кенә артистларның я тазара алмыйлар, я ябыга алмыйлар, менә шундый проблемалары булгалый. Синең ничегрәк? Гел шул бер авырлыкны саклап торасыңмы? Хәзер ничә килограмм син? Мин күп машасам да, мин гаиләдә иң күп ашыйм, әйме. Кафега кергәч тә артистлар, рифатлар шакката инде, мин салат, первый, второй, компот ашап бетерәм. Теге коя керә диләр инде, тазару да юк, ни дә юк. Мин гел бер веста торам, мин весым 62 килограмм. Ләкин менә нигә йөри башлагач, бассейннарга бераз теге качат сит, шулай дип әйтик мен инде кеше, качат ситәм диләр бит инде. 1-2 килограмм арттым. Андай бер бар. Но булай май белән ташып тазару юк инде. Рамил, хәзер инде юморга да килеп җиттек. Бу инде синең төп шөгылең дип әйтергә була, яраткан шөгылең. Үзеңне юморист итеп хис итәсеңме? Кайчан хис итә башладың? Юморист, мин дә әйтеп киттем. Мин юмор жанрын алдым. Менә театрда эшләп киткәч 5 ел дәврендә без бит әле төрле жанрда эшләдек. Мин спектакльләр уйнадым күбрәк. Аннан инде әкертеңенә эстрадага күчә башлагач, менә шуннан әкертеңенә менә мин үземне теге шын барлыкта теге төп юморист дип әйтә алмыйм. Мин әкертеңенә тәпиләнеп килүче юмористларның берсе.
һәрбер буынның үзенең юмористлары бар. Минем кумирлар шулай ук Рәшит Шамкай, Равил Шәрәфиев, Рәсәй эстрадасында Никулин, Вицин, без бит шуның белән үстек. Менә мин киләчәктә төп максатым теге буласы килә инде һәрбер буынның үзенең легендасы була. Менә шулай ук үзебезнең буынның исемле юмористы булып каласы килә. Легенда буласың килә инде. Әйе, Алла боерып, ләкин әлбәттә күбрәк эшләргә, тырышырга һәм изләнергә кирәк. Артист үз өстендә эшләсә генә, минемчә теге зур үрләргә ирешергә тиеш. Синең максатлар зурдан, дөресен әйткәндә, ниндирәк юморны үз итәсең, ниндирәк юморны яратасың? Элек карый идек менә телевизордан юмор, хәзер күбрәк халык менә үзе әйтә. Нинди юмор кирәк, менә ритм да үзгәрә, замана да үзгәрә. Элек монологлар тыңлыйк. Ой, анда монологлар сөйләп китәләр. 20 минут ул монолог. Мин шундый нидә үземә таләпчәнәйме. Минем һәрбер сөйләгән әйбердән ничектер менә халык килеп торырга тиеш. Әкертеңне. Мин күбрәк хәзер яшьләрчә әйтсәк, стендап формасына күчмәкче булам. Әлбәттә, Рәсәй белән теге безнең уровеньнар төрле. Барыбер менә безнең халыкка теге доступны кертергә кирәк. Юморны татарча әйтсәк, шәйнәп бирергә кирәк дип әйтәсе килә. Менә шуңа күрә төрле актуаль, кызыклы темаларны алып, әлбәттә шуларны юмор буенча баитып, стендаплаштырасы килә дип әйтәсе килә инде. Менә интернетның хәзер йыгынтысы сезнең өлкәгә юмор өлкәсенә бик зур. Мәсәлән, интернеттан анекдотны алырга була, мәсәкне алырга була, ләкин ул инде теге барада тыйга әйләнергә мөмкин. Яисә киресенчә синең уйлап чыгарган анекдотыңны, нинди булса номерыңны урлап башка кешеләргә күрсәтергә мөмкиннәр. Менә андый очраклар буламы? Менә синең уйлап чыгарган номерыңны урларга мөмкиннәрме? Мин нәрсә әйтәсе килә, мәзәкне әлбәттә урларга мөмкиннәр. Чөнки бер мәзәкне бер сезонда бөтен юморист сөйләргә мөмкин. Шул ук мәзәкне анда ишетеп алып була, мәсәлән, Салават абый сөйләде икән бер мәзәк. О, мәзәк эше, брат, әле берсенә булай гына сөйләсәң, ул мәзәкне икенче эләктереп үзенең концертында менә по цепочке күчә. Чөнки ул халыкныкы ул мәзәк. Анарга син авторский права да бирә алмыйсың, судка да бирә алмыйсың. Менә үзеңнең язылган юморның теге эшләгәч дип әйтәсе килә инде. Кайберләре бит инде авторский хукук ясыйлар. Әлбәттә, синекен сөйләсәләр, син судка бирә аласың. Мин алай теге мелочиться дип әйткән юк. Халыкка кызык, менә һәрбер артистның үзе ничек сөйләү, һәрберсенең үз стиле бар, әйме. Минем юмор, минем сөйләгәннән кызык иттереп күңелләренә кереп калган икән. Аларга инде икенче кешедән сөйләү, бу бит теге сөйләгән дип бары искә төшәчәк. Җырлар да шул бит инде. Мәсәлән, Салават абыйның Урсал тавын мин җырладым дип теге Рамил Шарапов дип кабул итмиләр бит аны. Аны Салават абый иң беренче кем менә башкарган, шул сөйләсеннәр, теге мин бик шат кына, әгәр дә теге кемгәдер кызык икән, язучылар бик күп интернетта. Инде юмор белән концерт белән шаяру үзенә бит инде бер төрле. Менә уйландыра торган мәзәкләр, анекдотлар, номерлар бармы синдә дә? Әниләр турында бер монолог бар. Мин шушы монологны инде гыйбрәт иттереп кыстырдым. Әниләр турында сөйләп, әниләр җыры белән тәмамлыйм да инде шушы монолог шундый үтеп керә. Бөтен тамашачы ашый һәм җылаучылар да бар, һәм күбесе инде шушы монологны интернеттан сорыйлар. Куллансаң мөмкинме? Мәктәпләрдә, ниләрдә? Менә шул ягым бик атышлы булды минем. Син менә сораган кешеләргә бирәсеңме, язасыңмы җавап? Әлбәттә, язам, менә сораучылар бар. Кемдер минусовка сораган мөмкин, кемдер менә бу материалны кайдан табып була дип, кемдер конкурска әзерләнә, әлбәттә аларга җавап биреп, күрсәтәм мин. Матур итеп отказ итәсеңме? Юк, интернетта бөтен әйбер бар. Берничә кешеләргә инде почтадан утырып, кайберләре бер язып кына түгел, бер 5-6 тапкыр язып, до конца далби итәләр инде. Аларга әлбәттә почта аркылы җибәреп, минусовкаларына, уңышларына ирешкәннәренә шатланып кына торам. Юмор чыганагын каян аласың? Каян килә менә шундый мәзәкләр, номерлар? Күбрәк гастрольләрдә менә ул бөтен әйбер өчен барлыктан кайберләре сөйлиләр, кара әле менә мондый хәл булган иде дип, теге миңа берничә сүзе җитәргә мөмкин, мин аны эләктереп алам да язып теге байтам. Күбрәк халыктан килә, үзләре язалар. Кайбер җирдә инде мәсәлән телевизордан караганда идеясы ошый да, шушы идеяны үземчә развивать итеп, үз стилемдә юмор белән развивать итәм инде аны. Шул. Синең эшкә килгәндә, хәзер шактый гына татар эстрадасында юмористлар, юмор төркемнәре барлыкка килә, алар арта бара, ләкин алар күп түгел. Алар арасында конкуренция сизеләме? Сизәсеңме син аны? Белмим, мин әйтә алмас идем, теге конкуренция ярышып, бер-береңне этеп, төртеп,
һәрбер юмор группасы бар. Аларның һәрберсенең үз юлы, һәрберсенең үз стиле. Шуңа күрә миңа алар комачауламый, аларга мин комачауламыйм дип уйлыйм. Ә менә кыяфәткә килгәндә, сырыскилә инде каш белән бик теге гел юморит итәләр, мазды кашлы диләр, зур колаклы диләр. Син гомумән моңа үпкәлисеңме, ачу киләме, килгән чаклар була идеме? Ул кичкенә вакытта бар иде инде. Теге мине үртиләр иде, минем теге никтер буй бәләкәй. Никтер менә колак шул бер размер минем. Кичкенәдән бик шаярталар инде мультфильм теге Чебурашка, Зын колак, колаклы пошый дип. Мин игелек үпкәлидем бик. Хәзер аңладым мин. Ходай Тәгалә миңа биргән барлык шундый харизматик йөздәге органнар үземә генә уйный миңа. Теге уңышлы бара. Хәзер ачуланмыйм. Хәзер инде минем эстрадада бар кушамат инде бөтенсе мине мазды дип йөртә, чөнки безнең кашлар буенча күренәдер. Бу минем өчен ни генә? Плюс кына. Ул инде миңа гына плюс түгел, Mazda компаниясына да плюстыр. Mazda машинасы бүләк иткәсләр микән? Реклама бит. Менә шуны көтеп ятам инде мин, өметләнеп. Ә хәзер нинди машинада йөрсең? Mazda түгел инде димәк. Минем әлегә машина юк, менә безнең планлаштырабыз гына. Алла бирсә җәйгә алырга. Минем иң беренче квартира тора иде. Менә икесенең берсен инде җәйгә алсам, минем өчен Казанда яшәргә барыбер түбә кирәк, крыша кирәк дип әйтәсе килә. Менә икесенең берсен эшләсәм, зур уңыш дип санар идем шушы елда. Инде синең белән аралаштык, синең белән сөйләштек. Минем уйлавымча инде шундый күңелле генә бер әңгәмә килеп чыкты. Әңгәмәнең ахырына безнең тамашачыларга бәлки теләкләрең дә бардыр дип уйлыйм. Мин инде һәрберсенә телисе килә күңелле яллар. Ял итсәгез, аннары син кызу җәйләр һәм исән имин генә быел гына түгел, әтәч елында гына түгел, киләсе елларда да бергәләп исән имин бер-беребезне хөрмәт итеп, ширләмичә, шаярып, көлеп, төшенчелеккә бирелмичә, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын. Минем елмаюым сезгә дәва булып барсын, ә сезнең ихлас көлүегез миңа дуга булып ятсын иде. Менә шундый матур сүзләр белән без инде әңгәмәне тәмамлыйбыз һәм сиңа рәхмәт әйтеп сау булашабыз. Пока-пока. Пока-пока. Тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Әгәр дә аны башыннан ук карый алмагансыз икән, безнең рәсми төркемебезгә, сайтыбызга рәхим итегез. Тышта гына түгел, күңелләрегездә дә яз һәм наз булуын теләп, мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр, пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.